Koş yoksa da, üstten kıyaş kızdırsa da bir jıyılabız. Baribir biz әлеге бәйрәмне уздырмыйча өйгә кайтып китмибез. Узган ел, хәтерләсәгез, бөек композиторыбыз Салих Сайдашевның 120 еллыгы булды. Билгеле сәбәпләр аркасында без аны узган ел уздыра алмадык. Ләкин Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры әлеге юбилейны үзенең зәңгәршел әсәре белән билгеләп узды. Бирдә әлбәттә инде без бу чарабызны Салих Сайдашевның истәлегенә куелган ташка чәчәкләр куюдан башлап җибәрәчәкбез. Каршы алыгыз Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрыннан Фәрит Ирфат улы Бикшантаев, шулай ук безнең директорыбыз Якупов Илфир Ильшатович һәм дирижер оркестрның җитәкчесе Соколов Данияр Мөнирович. Алкышлар. Салих Сайдашев һәм Кәрим Тинчурин. Алар Татар театрына бик күп музыкаль әсәрләр язып бүләк иткәннәр. Алар безнең оркестр белән бергә бүгенге көндә дә сәхнәдә бара. Зәңгәршәл исә Марсель Хаким улы Сәлимҗанов тарафыннан куелып эстафетаны үзенең шәкерте Фәрит Ирфат улы Бикшантаевка тапшырды. Бүгенге көндә дә без зәңгәршәлне аншлаглар белән сәхнәбездә уйныйбыз. Әле биредә, әлеге спектакльдән җырны да яңгыратырбыз. Шулай ук оркестрсыз безнең спектакльләребез ничектер моңсу кебек. Ул спектакльләрне дә сәхнәгә чыгарды. Фот Әбүбәкеров та үзенең көчен салды. Сез дә, хөрмәтле тамашачылар, аның көйләрен биредә күрәчәксез. Хәзергә мин бирегә безне шулай кунакчыл кабул иткән югары ысылан мәдәният хезмәткәрләрен чакырасым килә. Сез мондамы? Аха, монда. Каршы алыгыз Фәнил Фәйзуллин. Салих Сайдашев кие «Хуш авылым» җыр яңгыраячак.
Fenil Feyzullin, sahnada Yuqori Islom bog'lari san'at maktabi muallimi Dinara G'alaviyeva, Sovmi quyosh. Robert Ahmadjanov so'zlari Mansur Muzaffarovga. Rahmet, big zo'r. Qadrli do'stlar, hurmatli tomoshabinlar, biz konsertimizni davom etamiz. Ham men sizga o'zgan yillarda Әлеге olanda uzgan bayram şaralari bilan ishlangan albom tarata boshladim. Ul albomda siz bu festivalning tarixini ham albatta inonda qatnashgan kishilarning fotolarini ko'rashaksiz. Salik Saydashev haqida bir ko'p kishilar, bir ko'p avtorlar o'zlarining ijodlarini bag'ishladilar. Hozir sizning e'tiborga Roil Feyzullin asari Salik Saydashev turida poemani Tataristonning ot qazangan artisti Irik Kashapov o'qiyashadi. Irik Kashapov o'qiyashadi. Ömürlerini tolqib vaqt ağa.
Су дәрьялар сыман бір жайға, җилләргенә ахры бу җиһанда ничек тели исә шулайга. Киләчәккә таба ага вакыт, туу үлемнәрең ни яңа, яшәү мәгънә дип уйлана тик кеше дигәннәре дөньяда. Уйланырсың, гомер кыска булгач, һәр сулышың төгәл санаулы. Туган минуттан ук үлемгәчә кояш астында син сынаулы. Сыный дөнья кылган гамәлеңне тарих үлчәүләре аркылы. Ни китердең яшәп бу тормышта? Ил җиреңә, тукым халкыңа. Халыкларның җаны ул җыр диләр. Җыр диләр дә бездә моң диләр. Телгәләсә кисә бәгырьләрне татар җыры инде ул шул диләр. Монда баскан, изгән, туглаган юк. Безнең җырлар киңрәк, тирәнрәк. Ничек тоташ хәсрәттән торсын хезмәт дәрте тулы бу йөрәк. Сәйдәш иҗатыннан эзләсәң дә таба алмассың килер бер көнлек. Халык рухы кебек сәламәт ул. Юк аларда шыңшу, мискенлек. Яшәү тантанасын, хезмәт дәртен, күңелләрнең җилкенүләрен әйтә. Раслый һәрбер аккордында фани дөньяның бар ямен. Чалгычылар чалгы янаганда, монтер егет күмер чапканда, шахтер егет утлар кабызганда, кызлар өмәләрдә чакларда, без һәммәбез алар белән бергә, бер адымда, бер үк сулышта, кешеләр белән берлегеңне тою үзе бер бәхет бит тормышта. Büyük бәхет, калсаң кешеләрнең күңеленә кергән нур булып, якты хәтер булып, ләйсән булып, шәшәк булып, моңлы җыр булып. Афарин. Рәхмәт Ирек. Кадерле тамашачылар, чынлап та Габделбар Ризванов белән Камил Афар иҗат иткән Сәйдәш аланында дигән әлеге альбомда монда биредә безнең нигез салучылар Закиров Шамил Зиннурович, Марсель Хаким улы Салимҗанов һәм Татарстан Республикасы мәдәният министрының хезмәтләре дә чагыла. Әлбәттә, туганнары, якын туганнары турында да анда сүз алынган һәм Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының да артистларының фотоларын күрә аласыз. Күрәсез, яңгыр дәвам итә. Безнең бу өлештә оркестр белән чыгыш булырга тиеши, кызганычка каршы, ләкин сөенечкә каршы безнең янда Искәндәр Биктаһиров бар. Татарстанның халык артистын каршы алабыз. Рәхмәт. Бәйрәмнәр белән сезне сөенечкә каршы, кызганычка каршы баянчыларда уйный алмыйбыз диләр. Баяннар. Әхмәт Каримов кая? Kışkırmaşı kekük karşımda kışkırsan ağaçla başında kışkırsan ağaçla başında karşıya koymamsız bir kış idim. Koyağı hasretleri dele başımda koyağı hasret düştüler başıma. Koyağı hasret düştüler
Рәхмәт, Кызыл байрақ. Әлеге Bizning programma mana o'sha jir bilan boshlanarga tiyиш. Ravil Fayzulli so'zlaridan so'ng bek motorini ayttirib, qo'shovulni planlashtirgan Aydali Ahmad o'ynab jibarali. İskender. Bu jırnağa kelgan sayın jırlab kelen Habib Fathullin so'zlari Ko'zlar dramasından xush oğlum. Tuğanam suygan jerim bilrek yakın köngülge koy illerde yaşasam da unuta olmam ömürge kuş oğlum minine selamlar küttan zillere İskender min zırlarımın seni sağınıp üzülüp İskender İskender Diktahirov. Rahmet. Ahmet Karimov. Rahmet İskender. Şınlap da qaysılığlarınız bu Kızıl Bayrak avulundan kol көтерегіз әлі? Көп mü mında? Birau, ikau, üçau, dürtau, bişau, altau, jidau. Aha. Dürtten biri var iken. Siz bilesiz misin bu avulunun tarihi nişençi yıldan başlana? Kim ayta? Şuna disk. Kim? Yok. Yok.
20-нче елда нигез салына 24-тә түгел, һәм әлбәттә инде әлеге авылга нигез салган нәселнең дәвамчысын. Безнең сандугачыбызны, бөтен җырлы спектакльләрдә уйный торган актрисабызны каршы алырсыз дип уйлыйм алкышлар белән Татарстанның халык артисты Фирая Акбарова. Фирая Акбарова. Рәхмәт. Яшь наратлар дигән җырыбыз безнең шушы наратлар арасында яңгырады. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, чынлап та Салих Сайдашев ул үзе бер дөнья, үзе бер галәм. Аның әсәрләре бүгенге көндә дә халык арасында популяр. Аларны безнең артистларыбыз яратып башкаралар. Инде менә аның спектакльләрендә ул иҗат иткән көйләрне җырлау үзенә күрә бер мәртәбә. Шушындай мәртәбәле артистыбыз бар. Ул безнең инде Еришат ул син башын сылтый түгел дип, чөнки син чынлап та мәртәбәле әлеге Зәңгәршәл спектаклендә Булат партиясын башкарасын. Бүген исә сезнең алда ул Булат партиясы белән түгел, шигъри телгәчләр белән каршыгызга чыгып башачак. Рәхим итегез. Хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар, инде быел менә 2021 елда безнең бөек шагыйрьләребезнең юбилейлары булып узды һәм инде әлеге чыгышымда минем шулай ук Муса Җәлил шигыре һәм бөек Тукаебызның шигыре булыр. Җырларым. Сез шытып йөрәгемдә ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын,
Шул кадерле җирдә хаккыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым. Сездә минем керсез яшьләрем. Сез үлсәгез, мин дә онытылырмын. Яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Мин кабыздым җырда ялкын итеп йөрәгем һәм хаклык кушканны. Җырым белән дусны иркәләдем, җырым белән җиңдем дошманны. Алды ялмас мине түбән ләззәт, вак тормышның чуар пәрдәсе. Шигъремдәге чынлык, ут һәм сөю, яшәүемнең бөтен мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк тугры калыр. Шигъремдәге изге антына бар җырымны илгә багышладым. Гомремне дә бирәм халкыма. Җырлап үттем. Данлы көрәш кырын җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палач балтасына башны тоткан килеш языла. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомрем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Хәзер инде Габдулла Тукайның сез белгән һәм яраткан шигыре шагыйрь. Еллар үтеп бара торгач, картайсам да, бөкрем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр, һич картаймас. Җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Күңелемдә минем шигырь утым саумы. Күтәрәм мин карт булсам да авыр тауны, күңелемдә көн һаман аяз, һаман да яз. Шагыйрь күңелендә кыш булмый да кар яумый. Булмамын юк, картайсам да чын карт кеби. Утырмам, юк бар теләк тели. Менмәмен мин Ходай кушса мич башына. Шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Җырлый үләрмен мин үлгәндә дә. Дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын. Жасадымны туфрак берлә күмгәндә дә. Рәхмәт. Рәхмәт, Ришат. Китергә ашыкмады. Чынлап та бер чыккач ике шигырь сөйләү өчен чын күңелдән рәхмәтләребезне әйтәбез. Бу миңа бер тарихны искә төшерде. Салих Сайдашев белән. Уфага гастрольләр вакытында Салих Сайдашевны репетициясыз гына кечкенә бер рольгә кертәләр. Аның анда 3 тапкыр чыгып сүз әйтәсе була. 3 сәхнә инде димәк. 3 сәхнә. İlkisi aның антрактка хәле, тәнәфескә хәле, өченчесе инде антракттан соң. Шулай гастроль вакытында спектакльне уйнаганнан соң Мана Кәрим Тинчурин урамда күреп алады. Салих, син кая киттең ди? Кайтам ди, туктале син бит әле 3 сәхнәле берсе генә үтте ди. Ә мин инде чыккач өчесен дә бер юл әйтеп бетердем ди. Димәк, Салих абый бөтен ятлаган сүзләрен соңгы 3нче сәхнәгә онытырмын дип куркып, бер чыкканда барысын да сөйләргә туры килгән. Инде тагы 2 җыр белән без бирегә Татар халык җырлары белән чыгыш ясарга Татарстанның халык артисты Зөлфирә Зарипованы чакырабыз. Каршы алыгыз. Умар Зая. Umar Zaya Suza
zaya suza sabağı. Umarazaya biktiz usepşağa bibazağına yaşı turayım. Umarazaya biktiz başınız kayıya Umarazaya Yok min ölmesiydim, yaşarıydım. Zor şeşkeler belen jayalım. Yok min ölmeseydim, umarzaya kebek, umarzaya kebek bayağı. Yok min ölmeseydim, umarzaya kebek, umarzaya kebek bayağı. الملك uzgan ömür keylerini güne hay biz sizmedik. Şabatta ağıyık, şabatta basıp dayık, sızılıp gitken karanıyık, işi versin. Abbat miken, yumşak miken, canayık kılları, salavat bu berekebek onun yergen yılları. Kamaları bulsa da hay pıstavayım. Aşağı düşken şakta ay dostları köp, başka hasret düşlerine hay hiç gelmiyor. Şabatta ağayık, şabata başıp kayık, sığılıp gitken karanıyık, nişi gübersin kayık. Akbak miken, yumşak miken, canayımın kulları, salavat göperi tebük onun yürüyen yılları. Akşabatta ağayık, şabata başıp kayık, sığılıp gitken karanıyık, nişi gübersin kayık. Gülfire Zaripova. Kadirli tamaşaçılar, Kurem көңілләрігізге hoş kile bizning yağmur astındagi шығышыбыз. Bizning de direktorimiz
Bitirigіз дей. 27-сі келерлер дей. Шындап та оркестр білен біздің әзірленген программабыз Галиаскар Камал исеміндегі Татар Дәулет Академия театрында 27 октябрда булачак. Сезне Рөстәм Яхин һәм татар халык җырларыннан үрелгән диалог дип атала инде ул. Мин аны үзем атадым инде әлбәттә. Алар ишетмәгәндә генә әйтәм. Менә шушындый үзенчәлекле концерт программасы карарга чакырам. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз. Тагы да үзенчәлекле. Әсхәт Хисматов. Sanduğaşım güzelimle Kibretme gül güzelin İslerime düşürmeyiz Yüzüne bir güzelin İslerime düşürmeyiz Yüzüne bir güzelin Sanduğaşım sin keşkede Üsersin sin qarın boş Jırlav tügel yılarsın da Üzülüp üzülüp sağınbaş Jırlav tügel yılarsın da Üzülüp üzülüp sağınbaş Sanduğaşım kilgensinle Gözler jitteş gidersin Canım dilemegenlerge Bulsan nihal gidersin Canım dilemeyenlerge Bulsan nihal gidersin Bulsan nihal gidersin Әсхәт Хисматов һәм Фирая Әкбәрова татар халык җырларына тезмә. Sandığa salıp ahirine Sandığa salıp ağızlarına solarlar Yerip yerip boşalmasa Boşalmasa bizde şarkı solarlar Terezedir hatıma aşısın ise vatıma Seyülerin şöyle
bulsa Galiye bağını salgirgen Terezemden ordular Süyülerim şundan bulsa Galiye bağını salgirgen Terezemden ordular Eyde bolik sahralarga, sahralarga Güller oralarına asıl yar Matur yar kuşkayım Ayrılışmık dostkayım Asıl yar kuşkayım Ayrılışmık dostkayım Yeşillik bizlik bağımız Bağımızla güllerge kuşağımız Asıl yar, matur yar Kügersin, kurminişin küzersin Asıl yar kügersin, kurminişin küzersin Arvut tarlap nigattın, baldızım yalgızım Kar yumarlap nigattın, baldızım yalgızım Birini tugaylik, nottamı çizine hekey Birini tugaylik, nottamı çizine hekey Yeş yürekte ut yaktın, baldızım yalgızım Yeş yürekte ut yaktın, baldızım yalgızım Ayaklarını nikah kırrı çizine hekey Ayaklarını nikah kırrı çizine hekey Şittik kavuş giygenige, baldızım yalgızım Şittik kavuş giygenige, baldızım yalgızım Bu parmağını nikah kırrı çizine hekey Bu parmağını nikah kırrı çizine hekey Altın baldak giygenige, baldızım yalgızım Altın baldak giygenige, baldızım yalgızım Bu yüzlerin iktar kaygını çizine hekey Bu yüzlerin iktar kaygını çizine hekey Sine üzülüp suygenige, baldızım yalgızım Sine üzülüp suygenige, baldızım yalgızım Baldız suyu yazık dilleri çizine hekey Baldız suyu yazık dilleri çizine hekey Yazık bazık başını da, baldızım yalgızım Yazık bazık başını da, baldızım yalgızım Татарстанның халық артистлары Фирай Акбарова, Кызыл Байрақ ауылы һәм Әсхат Хисматов, Баян партиясының Татарстанның халық артисты Ахтам Ахмат Каримов һәм Ирек Кашапов. Синең куллар мине сөя Бишекләргә салган кулларым Соңгы телемнәрен миңа биреп Үзе кырып алган кулларым Соңгы телемнәрен миңа биреп Үзе кырып алган кулларым Синең куллар кирләремне юып Тупасланып беткән кулларым
tapışıp salgınlarda ışık Süyellenip bitken ular o tapışıp salgınlarda ışık Süyellenip bitken ular o Yeşillik kızlar kullanada Almaştırmam menekey Şuluk kullarını bilen Dağını bir kot Bir geleşen key kulağına Şuluk kullarını bilen Dağını bir kot Bir geleşen key Ой, рахмат берек, ой, рахмат. Бик күпләребез әнкәйләрнең җылы кулларын искә төшергәндер дим синең җырыңны тыңлап. Чынлап та, хәзерге тамашачыларыбыз, бүген менә шушындый кара булай яңгырдай кебек инде. Нишләтәсең, кызганычка каршы шулай килеп чыкты безнең оркестр белән булган концертыбыз 27 октябрьдә Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының зур залына күчерелде. Әхмәт абый, сездән башка булмый. Чөнки хәзер чыгачак җырчыбыз Раил Шамсуаров башкаруында татар халык җыры Рәйхан яңгыраячак. Рәхмәт Раил. Бик зур рәхмәт. Хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар. Шифалы яңгырлар. Үсәбез.
зур рахмет. Артисті Раил Шамсуаров. Шынлап та Сейдаш аланында мындай җырлар яңгырауы юкка түгел. Чөнки Салих абыйның әсәрләрен кайсы гына илнең пичмагында яңгыратсак та, кайсы гына төбәктә аны җырласак та, милләттәшләребез бер тында тыңлыйлар. Шулай ук аның әсәрләре бик күп композиторларга яңа әсәрләр иҗат итәргә илһам биргән, мөмкинчелек тудырылган. Менә 2 көннән 16 августта бик композиторыбызның халык артисты Рөстәм Яхинга да 100 ел тулачак. Ул әлбәттә инде безнең композиторларыбыз, шулай ук Салих Сайдашев кебек үк үзенә илһамны халык көйләреннән, халык җырларыннан, милли традицияларыбыздан алган. Аларның әсәрләренең фундаменты булып торганнар. Менә шундый фундаменттан бер кирпечне хәзер тартып чыгарабыз. Ул Татарстанның атказанган артисты Олег Фазылҗанов башкаруында татар халык җыры «Өнсә». Yıldız yana yaktırak Ayına da yıldız bik yakın Seni gene minnen yarak Ayına da yıldız bik yakın Seni gene minnen yarak Kıymalardan isken cilge bügüle Dalının neşkesi şol bügüle Dalının neşkesi Yüreğimin iğne doğrundan Şıra sağış çişmesi Yüreğimin iğne doğrundan Şıra sağış çişmesi Tuğdali jil ismeli jil özüme güller çeşegin Şol özüme güller çeşegin Alığa gelmey beli bulmay başının neyi göreşegin Alığa gelmey beli bulmay başının neyi göreşegin Kızılıp dağına atkan şakta Yaman su bulayazın şul Yaman su bulayazın Ayrılasın eldan bildim Yalnız gördüm kırkazın Ayrılasın aldan bildim Yalnız gördüm kırkazın Ayrılasın aldan bildim Yalnız gördüm kırkazın Менә шулай. Минем бүлмәдәшем бит. Рәхмәт. Әхмәт Каримовка да кул шабыйгалы хөрмәтле тамашачыларыбыз, чөнки бу концертны оркестрда булды ул, солисты да булды ул. Рәхмәт сиңа, Әхмәт. Кадерле тамашачыларыбыз, нишләтәсең? Кайтырга кирәк, саубуллашырга кирәк. Ләкин без сезне булай гына җибәрәсебез килми. Сезнең яраткан җырчыгызны, халык артистын Искәндәр Биктаһиров белән нокта куябыз. Күңелле җырлар белән.
Gittası jirge jitte almayın dilergine buldu kuraka. Gittası jirge jitte almayın dilergine buldu bizim ata. Alma desen alma tügel, türme desen tügerek. Yaşa gödür rahat, ürenim iknet, bilinen sizge şol felek. Alma desen alma tügel, türme desen tügerek. Yaşa gödür rahat, ürenim iknet, bizden sizge şol felek. Gittası jirge jitte almayın millergine buldu kuraka. Gittası jirge jitte almayın millergine buldu kuraka. Gözünün uğran bir eretike, bir eretler reşetke. Böhüt şatlık, sağlık dilep, yaşa gezeler efendi. Gözünün kuran bir eretike, bir eretler reşetke. Böhüt şatlık, sağlık dilep, yaşa gezeler efendi. Gittası jirge jitte almayın dilergine buldu kuraka. Gittası jirge jitte almayın dilergine buldu kuraka. Olmalar aşamımızla vermeler başlamımız. Boş giderlik işi bulsa da bizi dostunu taşılamımız. Olmalar aşamımızla vermeler taşılamımız. Boş giderlik işi bulsa da bizi dostunu taşılamımız. Olma desen olma tügül, hırma desen tügerek. Yaşa göz rahat, ürenim iknet, minen sizge şul tügel, hürmediysen tüyerek. Yaşa göz rahat, ürenim iknet, gözden sizge şul Eyde tabir dışına varamaydı. Koşundan koralları. Eylemine fagurun girelim. La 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 la. Koşundan koraları la, koralığını koraları. Koşundan koraları la, koralığını koraları. Biz biz ayrılmadık, biz ayrılmadık, tabiat koraları. Biz ayrılmadık, biz ayrılmadık, tabiat koraları. Küzlerine, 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 küzlerim. Küzlerine, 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 küzlerim. Küzlerinden serin oldum, küzlerinden serin oldum. Şimdi şunu da sizinlerim. Küzlerinden serin oldum, küzlerinden serin oldum. Şimdi şunu da sizinlerim. Hop! Bilmeysen
Yana sizə hürmetli dostlar. Qadrli tamaşaçılarımız, hürmetli Seydaş Mımların yaratışı, yakın dostlarımız, sizden bilen bizim konudan жылы muzikal selamlarımızı jitkizdik hem sabırlaşır vakitte jitdi. Sizi barıgıda da Galesker Kamal ismindeki Tatar Devlet Akademi tiyatro spektakellerinde kitap kalabız. Hem elbette indi kilesi yıllarda şuşu alanlarda uçraşırız diyen niyette sabırlaşabız. Rahmet. Hem elbette indi kıyaşlı günler nasip olsun. Biliyorsun.